Hürmetli milleteşlerimiz, менә шулай матур итеп, үзебезнең милли борынгы моңнарыбыз белән тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта Риваят этно төркеменең җитәкчесе, шулай ук солисты Руслан Габитов. Руслан, исәнмесез? Исәнмесез. Сезне студиябездә күрүебезгә бик шат. Күптәннән инде кунакка чакырам дип йөрим. Сезне интернет челтәрләрендә күрсәм дә, берәр чараларда күрсәм дә, шакырып, үзебездә менә шушы уен кораллары турында сөйләтеп, уйнатып, рәхәтләнеп бер сөйләшеп утырасы килә. Һаман ничектер менә вәгъдә җитми иде. Менә вакыты җитте. Вакыты җитте, Аллага шөкер, очраштык әйбәт. Менә мин башта ук әйттем, Руслан, Риваят төркеменең, этно төркеменең җитәкчесе дидем, солисты дидем. Мин беләм, этно төркем менә сезнең шушы Риваят әле пандемияга кадәр кайларда гына үзебезнең милләттәшләребезгә үзләренең музыкаль бүләкләрен җиткермәде. Кайларда гына менә шушы матур уен коралларында уйнап, таныштырып, матур бәйрәмнәрдә катнашып, сабан туйларында катнашып йөрде әйбәт. Менә бүген Риваят төркеме ни хәлдә? Бүгенге көндә дә Риваят этно төркеме матур гына эшләп килә. Ничек пандемия кадәр эшләде, пандемия вакытында эшләде, ләкин башкачарак. Бүгенге көндә дә Аллага шөкер безнең коллектив эшләп килә. Ләкин бит Руслан, сезнең төркем ул ниндидер теге дәүләт акчасында утыра торган, финанс яктан тәэмин ителә торган төркем түгел. Сез үз көнегезне үзегез күрә торган артистлар. Шулай, менә минем зур хыялым бар иде үз төркемне булдырдым. Безнең коммерцияга бәйле төркем түгел, ләкин ул ягы да бар. Ләкин безнең төп иҗатыбыз менә шушы уен кораллары, безнең борынгы музыка, һәм без аны эшләп киләбез, тормышка ашырабыз. Менә шулай матурына эшлибез. Ансамбльдә ничәләп артист бар? Ансамбльдә бүгенге көндә 12 артист бар. Безнең 2 состав. Беренче состав безнең менә шушы төп состав дип әйтәмен. Бу состав белән без төрле мәҗлесләрдә, сабан туйларда катнашабыз. Икенче состав инде безнең ничә кирәк, тере музыка, тере уен кораллары, фонограммасыз уйныйбыз без. Менә бу составны безне күбрәк чакыралар чит илләргә. Бу инде состав күбрәк борынгы музыканың уйный. Бу миңа калса якынрак, күпкә якынрак монысы. Salqın bulsa to'ndira, davay bizga do'mbira. Руслан, менә сез әйттегез, үземнең төркемемне булдырырга теләгән идем диеп. Ни өчен менә шушындый борынгы уен кораллары белән нәрсә этәргеч бирде сезгә? Безнең азрак тарихка да кагылып китик. Риваят төркемендә эшләгәнче, булдырганчы, мин Сырнай коллективында булдым, 4 ел эшләдем. Ренат абый белән без Сырнай коллективын булдырдык, яңадан торгызып җибәрдек. Мин анда директор булдым. Һәм дә инде 4 ел узгач мин үземнең төркемне булырга хыялланым һәм килеп тә чыкты. Бүгенге көндә безнең Риваят төркеменә 10 яшь. Бу юбилей елы. Бу аз түгел инде. Аз түгел, Аллага шөкер. Әйтәм бит, минем коллективта кеше күп, хайран күп кеше.
кеше килергә сорый, әйдәгез килейм коллективка ди, килә карый, ләкин коллективта тора алмый, чөнки аңлый. Монда требованиялар җитәрлек. Монда уйнарга да, биргә дә кирәк, эшли белергә кирәк. Килгән кеше китми, миндә килгән кеше эшләп килә һаман. Коллектив бик матур һәм бик матур чыгышлар, шуннан да анда бик күп эш башкарыла. Руслан, үзегез менә бүгенге көндә ничәләп уен коралында уйный беләсез? Дөресен әйткәндә, санамадым мин, әле утырып санарга кирәк, әйе. Бер 10-15 уен коралында уйныймын. Әйе. Алар инде бер-берсенә, мәсәлән, тынлы уен кораллары, алар бер-берсенә охшаган, шуңа күрә уйнавы аларда бер төрлерәк. Бермә уен коралларда, бермә уен коралларын уйнамыйм, аның өчен махсус музыкантлар бар. Минем аңа сәләтем юк, әйе. Кыллы уен коралларында уйныймын. Алар шулай охшаган бер-берсенә. Күбрәк тынлы уен кораллары инде минем. Иң беренче уйнарга өйрәнгән уен коралыгыз нинди иде? Ул курай булса кирәк. Әйе. Ничә яшьтә? Сорнайда ничә яшьтә дип, ничә яшь булдым икән ул? Шул 30 тирәләр булды инде. 14 ел дип алыгыз. Хәзер әйбет. Әйе, шул 30 яшь тирәләрендә. Ни өчен 30 яшьтә? Менә шулай туры килде, шулай килеп чыкты. Әйе. Мин инде өйләнгәч, гаилә булгач, балалар булгач инде мин моңарчы да иҗат юлында идем. Моңарчы җырлап, мәҗлесләр алып барып йөридем. Менә шулай килеп чыкты. Арнат әфәнде белән очраштык. Мин инде чын мәгънәсендә шушы халык иҗаты белән мавыгып киттем һәм бүгенге көндә мин шулай эшлим. Әйдә курайда уйнап алабыз алай булгач. Мин параллель рәвештә шулай уйнармын да һәм уен кораллары белән таныштырмын да. Безнең тамашачыларга теге аермасында булыр өчен. Менә без инде курай дибез, безнең бүгенге көндә күп телгә керде татар курай дигән нәрсә. Әйе. Ләкин миңа калса курай инде ул аермасы өчен сыбызгы курай дип әйтергә була. Аермасын белер өчен татар курай диләр инде. Чөнки бар кыска курай, менә бу кыска һәм узын курай. Узын курай турында соңрак. Вот. Кыска курай бу агачтан ясалынган, бар, мәсәлән, металлдан ясалынган, бу инде агач төсенә йөгертелгән курайлар. Мондый бар. Тавышлар аларның аерыла. Әлбәттә, миңа якынрак агач курай, чөнки аның тавышы йомшаграк. Әйдә беренче уйнап китик. Әйдәгез. Менә шундый халыки Ал Зәйнәбем, Гөл Зәйнәбем. Менә бик матур тавышы. Әйдәгез, шул ук курай, ләкин бу чак кына түбәнрәк тавышлы, металлдан ясалынган. Моның да тавышы матур, түбәнрәк, ләкин металл тавышы керә инде бераз. Түбән тавышлы булгач, моның тәмәре башка төрле, аерыла әлбәттә. Менә алар әйтергә кирәк, курайлар бик күп төрле була. Менә шундый түбән, октавага түбәннән башлап, инде менә шундый пикага кадәр. Әйтергә кирәк, бүгенге көндә курайга кызыксыну көннән-көн арта бара. Ни өчен дигәндә, чөнки безнең музыкантларда, күбәя профессиональ музыкантлар, аларның төрле уку йортларында өйрәтәләр. Һәм дә инде хәзер остаханәләр барлыкка килде, мастерлар күбәйеп бара, Аллага шөкер. Ләкин мин әйтер идем, менә мастерларга кирәгендә Рафаэль абый Газетдинов безнең курайларны иң оста ясаучыларның берсе. Менә шушы курайларын ясый, металлдан ясый. Хәзер агачлардан да ясый инде ул. Руслан, үзегез өйрәтәсезме балаларны берәрсен уйнарга шушы курайда? Хәзер мәктәпләрдә түгәрәкләр бик күп эшли башлады бит инде. Әйе, түгәрәкләр күп, укытучылар бар. Мин үзем мәктәпләрдә өйрәтмим. Минем балалар бер өйрәтмәсәләр, шәкертләрегез юк. Өйрәтмим. Мин менә шу коллектив бөтен вакытымны ала. Ondan тыш бит инде мин коллектив белән генә түгел, мин радиода эшлим беләсез, телевидениедә эшлим беләсез. Шуңа күрә вакытым башка нәрсәгә җитми. Менә сез барыбер бит шушы уен кораллары белән таныштырып, үзебезнең борынгы
тарихи фольклорыбызны балаларга тәкъдим итеп мәктәпләрдә дә йөргәнегезне беләм мин сезнең. Хәзер бармы андый мөмкинлекләр? Йөрисезме мәктәпләргә? Элекке вакытта әле безнең Энгел Навапович булганча кадәр министр, мәгариф министры, без күп йөрдек. Ләкин кызганыч менә әйтәр инде мәктәптә укытучыларга әтиләр акча җыярга ярамый. Шуңа күрә бу мөмкинчелекне бетерделәр. Ләкин кайбер мәктәпләр, татар җанлы мәктәпләр, директор урынбасарлары алар даими рәвештә чакырып торалар. Мине чакыралар. Кай вакытта безнең коллективны чакыралар. Кызганыч. Менә ничектер менә шуны рәтләргә иде. Безнең мәктәпләргә, балаларга бу милли компонент бик нык кирәк. Әлбәттә кирәк. Әйтмим фольклорны дип, әдәбиятны, театрны булдырырга кирәк. Эшләгән мәктәпләр, эшләгән укытучылар эшлиләр. Ул бит инде менә теге акча җыярга ярамый дигәннән ансамбльгә ничектер яшәргә кирәк. Бу нормаль күренеш бит. Менә шушы финанс якны да кайгыртып, артистларның да тормыш хәлен аңлап, һәм шул вакытта киләчәкнең, менә алар балаларга биреп киткән бу сабакларның, бу үрнәкләрнең кирәклеген дә аңлап, менә шушы нәрсәләр әлбәттә оештырылырга тиеш. Бу инде ниндидер теге коммерция гына түгел бит инде бу. Әйе, бу әлбәттә бер коллектив кына моны шиша торган сорау түгел бу мәсьәлә. Бу ниндидер дәүләт, ниндидер зур оешма дәрәҗәсендә шишләргә тиеш. Шул тарафтан кызыксыну булырга тиеш. Кызыксыну булырга тиеш, әлбәттә. Без инде үз булганлыгыбыз белән генә эшлибез. Безгә кайсы якта эшләү җиңелрәк, без шул юнәлешне алабыз. Менә коммерцияга килгәндә, әлбәттә, безнең бит милли туйлар бар. Алар кызыксыналар. Безнең бар чакыралар, Аллага шөкер. Бар безнең милли юнәлештә чаралар, концертлар бар. Казан шәһәр күләмендә, мәсәлән, республика күләмендә безне чакыралар, Аллага шөкер. Барыбер кызыксыну бар һәм теләгән кеше сезне үзенә чакыра. Менә теге Сырнай ансамблендә дә башладым эшчәнлегемне дигән шәй бит. Менә бу уен коралы ничектер ул һәр вакыт кызыксыну уятты һәм һәр вакыт аны тыңлау үзенә бер төрле үзенчәлекле. Шулай ук Сырнайда йөргәндә мәгәен өйрәнгәнсездер, әйме? Сырнайда, Сырнай коллективында йөргәндә беренче мин шушы уен коралы белән таныштым. Ренат әфәнденең бар иде, хәзер дә бар инде. Сырнайы, менә бу Сырнайга 150 ел дип, менә ул гырлар күрсәтәдер. Уйный да ул уен коралы. Әйе, элекке вакытта Сырнай уен коралы безнең көтүчеләр арасында киң таралган, авылларда балалар кычкыртып йөри торган булганнар. Ниндидер сигнал уен коралы һәм инде музыка уен коралы буларак. Менә Ренат әфәнде безнең тапшыруыбызга килеп, шулай ук тәфсилләп сөйләп, тарихларын сөйләп, бик рәхәтләнеп уйнап киткән иде бу уен коралында. Әйдә, сезне дә тыңлап карыйк әле. Булсын бу ки Сырнай белән бәйле. Бу ки Ренат әфәнденең композициясе, халык әсәре, ул эшләгән ки. Афәрин. Шул кадәр күңелле һәм матур, чынлап та күңелгә ятышлы. Менә халкыбызда борынгыдан шушындай уен кораллары булуын хәзер инде җиткерү, аларны кире үзебезнең халкыбызга кайтару, ул бик саваплы да һәм бик кирәкле дә эш. Әле бит кайчандыр без аны Сырнайны гомумән татарның уен коралы дип уйламый идек, әйме? Бу уен коралын бездә ясаучылар бармы Сырнайда? Менә сорау бирсем икән дигән бирдегез дә, әйе. Бу безнең өчен бик нык мөһим сорау, чөнки уйнаучы булу бер нәрсә, аны ясый белергә кирәк. Менә кызганыч, курайлар әйе, курайлар да ясыйлар, хәзер инде тиешле дәрәҗәдә ясыйлар. Ә менә Сырнайны ясаучылар әле бик аз, бармак белән санарлык. Элек эшли иде Таһир абый. Ул хәзер эшләүдән туктады, чөнки бик катлаулы ясавы. Аның өчен станоклар кирәк,
ну, потокка салыр үшін енді. Әйтірек керек. Потокка салырлық ол хәтлік спрос та жоқ ойын құралларында. Ойнара ол қазір музыкантлар жоқ. Ә мен әйтірек керек, менің мына бұл ойын құралларын ізлеу, ішлеу, ясау ол өзіне көре тұрмыш яшау рәвіші әйтірек керек. Мына мәселен бұл ойын құралын эшләделәр башка шәһәрдә рус мастерлары. Оша бұл ойын құралы жалейка дип атала. Жалейка, жаламейка. Бұл шулай ук сырнай белән бер ук ойын құралы. Bütün тавыш тәрзәләрдә туры килә. Эшләделәр. Ләкин шул вакытта безнең татар остаханәләрдә татар мастерлар эшләгән сырнайлар бар миндә. Бүген алып килмәдем. Ләкин мин күбрәк менә шу ойын коралында сырнайда уйныймын. Руслан, әйтегез әле, менә үзегез уйныйсыз, мәктәпләргә барыбер барасыз, таныштырасыз әйме? Барамын әйе. Ә өйдә бит әле сезнең 3 бала да бар. Алар ничек, кызыксыналармы? Әйе, минем кызым, ул зур бала гаиләдә. Ул музыка мәктәбен төгәлләде, фортепиано буенча. Бу елны кирде ул музыкаль колледжга, хоровое дирижирование юнәлешенә кирде. Инде мин уйлыйм, безнең юл буенча китте. Зур малайым минем, уртанчы бала Аяз, ул кызганыч музыкаль сәләте бар. Музыкага тартылмады. Нәрсәдер бар инде, ул тартылмады. Кичкенә бала, аның да сәләте бар, аны без Баянга бирдек. Ул инде хәзер 1нче класста укый, Баянда укый. Ләкин авыррак бара әле, бәлки башка юнәлештә укытыргадыр. Әлегә эзләнү. Әйе, эзләнү бар әле бүгенге көндә. Руслан, менә бу урында инде балалар турында сөйләшкәч, бераз шәхси тормышыгызда хакында да әйтеп китик. Сезнең гаиләгездә бик зур кайгы булды. Сезнең бит хатыныгыз да ул иҗат кешесе иде, ул музыка белән бәйле кеше иде, әйме? Ләкин ни кызганыч, менә балалар ятим калды, әни кеше хатыныгыз үлеп китте. Менә бүгенге көндә әти буларак сезгә бит әни ролендә үзегезгә алырга туры килә. Ничегрәк башкарып чыга аласыз? Әйе, мин шулай дип шаяртып әйтәм. Мин хәзер бүгенге көндә мапа дип әйтәм үземне. Әйе, Аллага шөкер, минем балалар зур инде, бу трагедияны төрлечә һәр бала үзенчә кичерде. Ләкин тормыш дәвам итә. Алар минем самостоятельный. Инде миңа ярдәм итәләр. Минем инде хәзер кызым әни урынына калган кеше. Ул миңа ярдәм итә. Шулай әйбәт кенә эшләп киләбез, тормыш дәвам итә. Эшләтәсең, тормыш шулай. Әйе, насыйп булгандыр дип әйтәм мин. Язмыштан узмыш юк диләр. Иң мөһиме хәзер инде балаларга терәк булып, аларны дөрес юлдан, дөрес юнәлештән җибәрү шулай бит. Әйтергә кирәк, менә мин бу елны минем иптәшем Луиза композитор иде, без бергә эшлидек. Ул җырлар яза иде. Мин аңа һәр вакыт әйтәм, әйдә, җырлар яз, син бит сәләтең искиткеч. Сәләтле син, җырлар язадыр. Аның кайбер җырларын артистлар башкара иде. Мин ул җырларын тупладым, хәтта альбом чыгардым. Истәлеккә мин дә сезгә ул альбомны калдырырмын. Әйтәсем килә, менә безнең Риваят төркеменә бу ел 10 яшь тулды. Шул форсаттан, шул уңайдан без бергәләп альбом чыгардык. Ул альбом шушы флешкада. Анда 3 альбом, менә безнең Луизаның җырлары тупланган альбом, безнең Риваят төркеменең этно альбомы, бу безнең күп еллар буе туплаган җырлар, бик мөһим җырлар. Һәм инде 3нче альбом безнең риваятлар тупланган. Авыл тарихлары, риваятлары, мифологик хикәятләр шунда тупланган. Бу сезгә истәлеккә. Ой, рәхмәт, Руслан.
Без бүген үзебезнең тапшыруыбыз дәвамында да риваять төркеменең дә чыгышын тәкъдим итәбез. Шулай бит тамашачыларыбыз кемнәр таныш түгел танышырлар, кемнәр инде таныш сезне тагын бер кат карап рәхәтләнеп чит төбәкләрдәге татарларыбыз да бит әле сезне уйнаганыгызны, җырлаганыгызны күрүчеләр, алар сагынып искә алалар. Шулай бит. Алар өчен тагын бер кат сездән музыкаль сәлам булып яңгырар. Шулай да менә ул теләсә кайсы ансамбль ул ниндидер үсеш алырга тиеш бит. Ул яшәеш өчен үзенә һаман да эзләнү булдырырга тиеш. Ул һаман да ниндидер тамашачыларга яңалык тәкъдим итәргә тиеш. Менә бүген риваять нинди уйлар белән һәм тамашачыга аңа якынрак булсын өчен нинди яңалыклар белән яши? Эзләнүләр бармы? Сез дөрес сорау бирдегез. Әлбәттә, бер урында торырга ярамый, һәр вакытта эзләнү, һәр вакытта үсеш. Мин әйткәнемчә, безнең яшәү рәвеше, минем яшәү рәвеше. Ул бер туктаусыз репертуар эзләү, бер туктаусыз уен коралларын булдыру, аларны шомарту, яхшырак итү. Аннан соң коллективны һәр вакытта Бер бөтен итеп тоту кирәк бит әле. Тоту коллективта яңа костюмнар тектерү һәр вакыт. Аннан соң булганнарны таратмау һәм дә инде формада тоттыру һәр вакытта кирәк. Дөрес әйтегез. Безнең һәр вакыт эзләнү бара. Менә безнең бу елны альбом чыкты. Этно форматтагы альбом Булгарым Казаным дип атала. Анда инде безнең Булгар Казан чорындагы шушы яшәү рәвешен, музыка уен коралларын күз алдына китереп, ниндидер шундый күзә аллау иде. Үзенә шундый мотор музыка, романтик юнәлешендәге музыка дип әйтим. Менә киләчәктә безнең икенче состав, тере состав дип әйтик, тере музыкаль уен коралларына уйнаучылар составы. Шушы состав белән без хәзер композициялар яздырабыз. Уен коралларын күрсәтәбез. Безнең яңа образ бар безнең. Борынгы образ бар безнең. Нидер гаскәри образ. Шушы образ белән без хәзер яңа образлар тудырабыз. Бу бер булды. Аннан соң мин бит радиода эшлимен, телевидениедә эшлимен. Хәзер инде көзгә таба яңа материал туплыймын. Уен коралларын күрсәтәмен. Хәзер мин нидер музейларга йөримен. Музыкаль кибетләргә барамын. Яңа композиторларны, яңа музыкантларны тәкъдир итәмен. Шушы юнәлештә минем һәр вакыт даими рәвештә эш бара. Менә шушы урында әйдә менә бу да бит борынгы уен коралы име. Шуның хакында да сөйләп Руслан уйнап җибәрик әле. Менә ничек уйлыйсыз инде? Бу уен коралы нәрсәдән ясалынган икән? Беренди фикер бар. Менә кулыма тоткач ничектер ташка да шап китте үзенчә. Кемдер әйтә таштан, кемдер сөяктән ди. Бу кызыл балчык, кидерелгән кызыл балчык. Әйе. Безнең халыкта мондый уен коралы таш сыбызгы дип аталып йөртелгән. Таш сыбызгының менә шу тавыш тишекләре булмаган инде, икәү генә булган. Менә бу инде профессиональ уен коралы. Мондый уен коралын балчык най. Балчык аңлашыла, кызыл балчык, най гомумән уен корал дигәнне аңлаткан. Балчык най. Аның формалары төрлечә булган. Мәсәлән, алыйк булган үрдәккә охшаган, нидер эткә, псигә охшаган. Бу кышка охшаган. Бу уен коралын монда Казанда мастерлар эшләделәр, ясадылар. Ләкин мондый уен коралын әйтәләр Нижегородский. Акарина дип әйтәләр. Әле кызганыч безнең Казанда татарлар мондый уен коралларын ясый белмиләр. Мин эзләп карадым, ясаучылар бар, ләкин ул профессиональ уен коралы түгел. Уйна булмый. Ләкин бу шулай ук безнең милли уен коралына керәме? Милли уен коралына керә. Мондый уен кораллар. Кашаннарда уйнадылар икән? Мондый уен коралларын табалар Болгар хәрабәләрендә. Казылмаларын табалар. Бу бит бузыла торган уен коралы түгел. Шүлмәкләр белән бер рәттә уенлар саклана. Хәтта кайбер уен коралларын беркетеп уйнарга була. Бу шулай кайбер шәхси коллекцияларда саклана мондый уен кораллар. Бу уен коралының тавышы искиткеч йомшак. Матур, миңа шундый ошый уен коралы. Бигрәк тә балаларга йомшак. Мин әйтәм, балаларны йоклатканда рәхәт уен коралы. Берәсә уйнап карыйм әле.
Ай, келмәдеме? бу чынлап та релакс. Уйнарга өйрәнергә авырмы, Руслан? Менә теләге Әйе, булучылар. мен әйтәм, теләк бар икән, бар нәрсәдән дә кеше эшли. Әйе, вакытны кызганмыйча, даими рәвештә уйнаганда уйнарга була, өйрәнергә була. Миңа бик ошады бу уен коралы. Дөресен генә әйткәндә, мин әле монарда уйнаганнарын күргәнем юк ие. Мин инде аны тапшыру башланганнан бирле карап утырам, бу нинди уен коралы икән дип. Чынлап та игътибарга лаек һәм бик кызыклы уен коралы. Әйтәм бит, менә мәсәлән әйтәбез, без рус халкы дибез. Рус халкы дигәч нинди уен коралы искә төшә? Балалайка, әйме? Казак халкы дибез, нинди уен коралы төшә? Думбра. Мәсәлән, монгол халкы дибез. Монголны сөйләгәндә Марин Хур искә төшә. Мәсәлән, Шотландия халкы висл искә төшә. Ә менә татарны сөйләгәндә безнең искә төшә гармон. Гармон Яисә курай дибез инде. Яисә курай, әйе. Тальян. Әйе, әлбәттә, курай, гармон аерылгысыз уен коралы. Ләкин гармон уен коралы ул яшь уен коралы. Тарихи юлын алганда бик яшь уен коралы. Әлбәттә, татар халкының тарихи яссылыкны алсак, онда нинди генә уен коралы булмаган. Һәрбер уен коралы үз урынында булган. Мәсәлән, без алабыз борынгы курайлар, мәсәлән, бу узын курайны алдык. Бу уен коралында һәр заман көйләрен уйнап булмый. Бу уен коралында борынгы безнең узын көйләрне уйнарга була. Вакытында кызлар түгәрәккә утырганда авалак өйдә утырган уйнаганнар, мәсәлән, әйбәт. Каз мәләрендә кемдер уйнап күңел ачкан. Кемдер эшләгән. Кемдер эшләгән, андый әйберләр дә булган. Менә бу озын курай. Мондай курайны күп кеше белми дә. Без беләбез кыска курайны. Без беләбез көпшә курайны. Көпшә курайны башкорт курай дип йөртәләр. Ә менә бу курайны аз кеше белә. Бу нугай курай. Яки аның башка атамасы тел курайы. Тел курайы ни өчен дигәндә, менә монда мунчтык куелган сыбызгы дибез. Элек сыбызгы ярдәмендә ки чыгармаганнар. Мәсәлән, көпшә үсемлекне алганнарда, кыр үсемлекне кисеп алганнарда, менә шушы шалкан киселеш ясаганнарда, тәрәзә эшләгәннәрдә тел ярдәмендә тавыш чыгараннар. Менә шу пробка урынына телне җайлаганнар һәм тавыш чыгарганнар инде. Тавыш югарылыгын менә шушы ике тишек белән, ике уйма белән, уен белән көйләгәннәр. Ике тишемне тел курай яки ике тишемне нугай курай. Ни өчен нугай курай? Чөнки безнең нугайлар белән тарих бер. Тамыр бер безнең. Ул инде безнең уен коралларына башка атамаларда сакланган. Менә мәсәлән нугай курай. Әйдә бер нәрсә уйнап карыйм. Әлбәттә. Мәсәлән, берәр безнең борынгы көй. Бу безнең халкыбызның Тукай кие дибез, тәфтиләү кие, татар башкорт кие, тәфтиләү. Әйе, бу курайда борынгы Мотор инде безнең озын көйләр, мотор салмак көйләр. көйләрне, тиз көйләрендә уйнаралар, ләкин тиз көйләрне уйнау авыррак. Ә менә тартмага салып куйган менә бу хәсиятле бигрәк нечкә генә уен коралы монсы нәрсә? Башта тартмасын сөйләйм, менә караз, мин мотор тартма. Мондый тартмада курайларны бүләк итү да бик мотор. Кемгә президентка бүләк итсәк тә була мондый тартманы һәм мондый мотор курайларны. Ә тартма эчендә минем шундый уен коралы. Бу да кураймы? Бу курай түгел. Башта сорыйм әле. Ничек уйлыйсыз? Бу нинди материалдан ясалган? Камыштан түгел микән дип уйлыйм. Әйе, дөрес юнәлештә, Казан елгасы буенда үсәләр, шундый камыллар.
Дөресен әйткәндә мин аның әйтә алмыйм. Камыш дип әйтергә дә була, камыл дип әйтергә була. Уен коралы камыл дип атала. Без камылны әйтәбез менә көз көне арыш урганнан соң менә чыгып кала тамырдан югарырак камыл дибез. Менә шуны камыл диләр. Аны кисеп төрле сыбызгылар ясыйлар балалар. Бу шуннан озынрак кисеп алынган һәм инде уеннар ясалып, бу инде шундый көй уйный торган уен коралына әйләнгән. Камыл дибез. Яки сырнай курай, сырнай дип әйтергә була. Чөнки моның сырнайга охшашлы теле, тавыш чыгару принцибы сырнай белән бер төрле. Камыл дип йөртәбез инде. Моның тавышы тыңкыш, ерактан ишетелеп тора. Бу уен коралы әйдәгез тыңлыйк әле. Әйдәгез әнә. Монарда уйнаганнарын гомумән ишеткәнем юк иде. Ишетәбез. Бу чынлап та күпмедер күләмдә сырнайга охшаш, әйме тавышы? Бу әйтергә була кичкенә сырнай. Ләкин материалы камыш материалы, бу мыса агачтан ясалган, тавыш чыгару принцибы шулай ук, тавыш менә уеннары шулай ук. Материал аерыла, әлбәттә. Моның монда мөгезе юк инде. Моны кем ясый менә мондай уен коралларын? Мондай уен коралларын бездә ясаучылар әле белмим. Моны каян Шулай алдыгыз? ук мин башка Русия шәһәреннән заказ белән кайтарттым мондай уен коралын. Камыл дип атала, аннан соң Украин халкы уйный, рус халыклары мондай уен коралларында уйный, татарларда уйнаган. Элек бит милләт дигән атама булмаган, милләт дигән понятие. Элек Бер-берсеннән барыбер өйрәнгәннәр. Һәр төбәк, һәр авыл үзенең музыканты булган, шулык музыкант үзе ясаган уен кораллары. Мәсәлән, шулык курай искиткеч төрле форматта булырга мөмкин. 2, 3, 4, 5, 6, 7 тишле, 7 соңрак барлыкка килгән. 6 тишле уен коралы булган. Озынлыгы төрле булган, материалы төрле булган. Аны бүгенге көндә генә кем бүгенге көндә генә берләштердек без, менә шундый форматка салдык. Менә шундый булырга тиеш дип. Курай. Әлбәттә, безнең бит инде мәсәлән, фин-угор халыклары белән аралашып яшәгәнбез. Мәдәният алмашу барган. Аннан да нәрсәдер алынган. Славян халык белән алмашу барган. Кемдер әйтә, без славяннардан урлаганбыз, я финны-угор. Ләкин бу әле уйларга кирәк. Кемнән алган икән? Обмен опытым дигән нәрсә була. Культура. Тәҗрибә уртаклашу. Тәҗрибә, Шуңа күрә монда әйтергә ярамый бу, мәсәлән, бу халыкныкы гына, я моныкы гына дип әйтергә ярамый. Дөрес түгел. Бу шулай ук татар халкыныкы да. Халкыбыз ул уен коралларында уйнап күңелен ашкан икән, моңланган икән. Димәк, ул безнең уен коралыбыз булырга да тулы хокуклы дигән сүз шулай бит инде. Гомумән, менә мин сезне тыңлап утырам да, Руслан, уен коралларын тегеннән заказ бирдем, моннан заказ бирдем дисез. Гомумән алганда безнең менә Татарстан эчендә милли уен коралларын ясаучы осталарга кытлык бар, шулаймы? Менә әйтергә кирәк, безнең шушы курай безнең милли уен кораллар реестрында юк. Теркәлмәгән бит ул. Башкортлар теркәде, бездә әле һаман юк. Бу нәрсәне аңлата? Безнең милли музыкаль инструментарий кирәк. Нинди дәрәҗәдә? Безгә эшләргә киләчәктә. Менә мин әйтәмен, ниндидер киртә бар. Күзгә күренми торган киртә бар. Безнең бит музыкантларда бик оста күп. Безнең уен корал ясаучыларда бар. Пропагандада ясыйбыз, ләкин ниндидер киртә, ләкин ул киртә әкренеп җимерелә башлады. Кызыксыну уяна чөнки. Хәзер мәктәпләрдә дә укыталар, консерваториядә дә менә мондай уен коралларын укыталар. Аңлату авыр, ләкин күп кеше аңлый нәрсә белән бәйле. Ләкин бу сиңа кашандыр җимерелер дип ышанып каламын. Мондай юнәлешне үстерергә кирәк. Безнең
Мен фольклор үзәге дейм инде. Милли традицияны үстерү үзәге. Бигрәк тә моның белән шөгыльләнә. Республикасы научно-методический центр дибез. Фәнни методик үзәк. Фәнни методик үзәк ул юнәлештә шулай эшләп килә, төрле әсбаплар чыгара. Алар тагы да катырак, тагы да көчлерәк эшләргә тиеш. Мәктәпләргә, бакчаларга, авылларга, клубларга үтеп керергә тиеш. Төрле шаралар булырга тиеш. Мәсәлән, түгәрәк уен шарасы бар иде. Ул юк дәрәҗәсендә хәзер. Нишләп төшерделәр, битерделәр. Уйнагыз гармуннар булсын ел сайын. Башка фестивальләр булсын. Төбәкләр катнашсын күбрәк. Яңалары барлыкка килсен. Булсын, кызыксыну уянсын. Шул вакытта без бергәләп аны үстерәбез. Ул гына да түгел. Безнең коллективлар башка дөнья күләм, халыкара күләм фестивальләрдә катнашсыннар. Барсыннар Россиягә, бүтән чит илләрдә. Безнең дәүләт ярдәм итсен. Ул вакытта була. Коллективларны алсыннар эшкә, штатка урнаштырсыннар, булдырсыннар. Ничек менә мәсәлән булдырдылар милли заман театрын, Әлиф мәсәлән. Безнең коллектив Әлиф театрында да уйный. Әлиф театр булдырдылар, алар эшлиләр хәзер. Без шул театр белән Мексикага да барабыз, Франциягә да барабыз, Азербайҗанга да, дөнья күләм буйлап йөрибез. Менә шул вакытта була. Менә шушындый күңелле нотада әйме. Бу сездән үзенә күрә бер сезнең дә теләк, киләчәккә кем ишетергә тели, алар эчендә киләчәккә ниндидер бер бурыч һәм максат әйме. Менә тапшыруыбызны башладык, Руслан. Думбра дибез. Бу вариант думбрамы? Думбра, Думбра. Менә шушы думбрада тагын берәр төрле матур көйне уйнап, бәлки җырлап та җибәрсәгез, без инде менә шушы матур көйебез белән, тамашачыларыбыз белән саулашабыз. Әлбәттә, сезгә уңышлар теләп калабыз. Киләчәктә дә менә шушы үз кыйблагыгызга тугры калып, киләчәктә дә иҗат итегез, халыкка сезнең иҗатыгыз кирәк, сезнең хезмәтегез ул бик мөһим. Теге әйтәләр бит тамчы ташны яра дип. Шулай. Алга таба да хезмәт итәргә язсын. Мин әйтәсем килә инде сезгә һәм тамашачылар сезгә. Менә мин алып килгән уен кораллары әле бу бик кичкенә әлеше генә. Безнең коллективта шундый оста музыкантлар бар. Киләсе Алла берсе очрашуларда да без башка уен кораллар белән таныштырабыз, башка юнәлешне танытырбыз. Инде думбра турында бер-ике сүз әйтеп китәсем килә. Думбра безнең бик борынгы халкыбызның традицион уен коралы. Кызганыч, тарихи юлда кайсыр вакытта ул төшеп калды кулланылыштан. Хәзер инде без төркемнәр белән, башка төркемнәр белән кулланылышка кайтарга тырышабыз. Хәзер мин башкарасым килә безнең халкыбызның онытылган дастан әйтергә кирәк, бу борынгы безнең нидер поэма, зур күләмле әсәр, ул аның төзелеше белән бәеткә якын башкарылуы белән. Бу безнең Казан чорында, Казан үзен дәүләтен югалту чорыннан соң чыккан дастан Шура Батыр үзеге. Әүвәл заман бар икән, Шура Батыр ир икән. Әүвәл заман бар икән, Шура Батыр ир икән. Ил эшендә бер икән, яу кайтарыр ир икән. Ил эшендә бер икән, яу кайтарыр ир икән. Бусқыр дигән җирендә ат утлатып йөргәндә, Бусқыр дигән җирендә ат утлатып йөргәндә, дошман килә далага, Казан каласын алмага. Дошман килә далага, Казан каласын алмага. Моны белгәч Шурабыз кылыч биленә тагадыр, укса да гына асадыр, Казан юлына чабадыр. Дүлдүлдәй оша икән, шал атында чапканда, кая таш яра икән, ат кышыннан атканда. Hey! Бик зур рәхмәт, Руслан. Хөрмәтле милләттәшләребез, Дөнья студиясендә бүген кунакта риваят этник төркеменең җитәкчесе һәм солисты Руслан Габитов иде. Инде 10 ел буе халкыбызга хезмәт итүче риваят төркеменә зур уңышлар теләп калабыз һәм әлбәттә киләчәктә лә аларның чыгышларын Татарстан эчендә генә, Россия эчендә генә түгел, чит төбәктәге милләттәшләребез дә кабат
үз күзләре белән күреп, рәхәтләнеп, аларга кушылып җырлап, Сабан туйларында очрашырга язсын иде дигән теләктә тапшыруны тәмамлыйбыз. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр.